Мәгәт, хәерле көннәр булсын барчагызга да. Татар тотып карамый, ышанмый ди. Шундый бер әйтем бар. Аннан шул җире кышыткан эштирханга барган диләр мәле. Шундый әйтемнәр дә бар. Мин бүген Шаллага чыгып китәргә булдым. Чөнки әбине алып кайтырга кирәк Шалдан Казанга. Трассалар ябык иде бит инде. М7 трассасы. Мәгълүмат булды да, җиңел машиналар өчен ачык дигән. Мин чыгып киттем. Ни дип әйтим? Барып җиттем мин Олы Султан авылы борылышына чаклы. Анда пост тора. Һәм җегетләр шуннан дальше мине җибәрмәделәр. Һава торышы Бузула ул якка таба. Казаннан чыгып киткәндә кар гына яуып торган шикелле иде, алай боронлаган кебек түгел иде. Ләкин менә Казаннан ерагайган сайын күз күреме тагы да кими. Менә инде мин анда якынча бер 10 минут чамасы басып тордым. Башка машиналар белән анда инде бик каты буранлы иде. Ул җирлектә булган җирлектә. Шуннан инде мин егетләр белән сөйләштем дә, егетләр әйтәм, миңа кире китәргә кирәк. Алар миңа юлны ачып, развороттан мин кире Казанга таба кайтып барам иптәшләр. Шуңа күрә М7 трассасы буенча Шаллага барырга теләк белдерүчеләр булса, менә хәзерге мизгелләрдә мин киңәш итмим. Анда инде әлбәттә бәлки җибәрерләр, анда инде 3-4 минут интервал белән машиналарны җибәрәләр. Тагын бер пост бар иде Шәллә тирәсендә. Анда да нәкъ шулай, аннан җибәргәннәр иде. Монсында инде мин менә бер 10 минут тордым, җибәрмәделәр. Менә моннан машинадан караганда алай начар шикелле түгел. Юлларны ачмаганнар дип әйтә алмыйм, юлларны ачканнар. Юлларда йөреп була. Ләкин мин бу хәзер кире кайту юлында. Менә теге якка барган сайын әйткәнемчә күз күреме кимегәннән кимеп бара. Әле безнең Казанда юллар күренә иде. Менә мин Казанга таба барам инде. Анда инде җайлап күз күреме әлегә арта. Ләкин Шаллага таба барган сайын күз күреме кими, буранлы сиберә. Шуңа күрә озаклап бөкедә трассада утырасыгыз килмәсә инде бик срочно дип әйтгәндә чыгасы булмаса, чыгып йөрмәсәгез була. Чыгып йөрмәскә кирәк. Шуңа күрә менә хәкәр кайдам да Казанымда гына утырып торырмын мөгаен.